Дорогие наши читатели, слушатели, зрители, поздравляем вас с новым 2022 годом! Пусть Новый год будет ярким, добрым, успешным и счастливым. Желаю вам хороших перемен, надежных друзей и незабываемых событий. Пусть все мечты непременно сбудутся, а ваш дом будет полной чашей любви, добра и достатка. Киләчәк көннәрегез шатлыкка күмелсен, гаилә бәхете, эшегездә уңышлар юлдаш булсын. Тормыштан ямь табып, кадерле булып яшәгез. Йөрәгегезнең серле бер почмагында сакланган өметегез тормышка ашсын. Желаю всем в новом году быть здоровыми, красивыми, любимыми и успешными. Желаю, чтобы все ваши планы свершались, а цели достигались. Я желаю вам в новом году быть в окружении добрых и положительных людей. Яңа елда бары тик яхшы хәбәрләр, яңа вакыйгалар, яңа сөенечләр юлдаш булсын. Море улыбок, крепкого здоровья, ну и, конечно, только хороших новостей. С Новым годом!